Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Алдагы уңыш нинди булыр? Тукай районында шешу компаниясы нинди нәтиҗәләр белән төгәлләнгән? Бүген авыл хуҗалыгы министры кырларны карады. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Шаллы укучылары берничә тонна батарейкалар җыйды. Аларны ничек утилләштерәчәкләр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. ГЭС бистәсендә яшәүчеләр йортларында пекарня урнашуга каршы Роспотребнадзор идарәсе проблемага ничек карый? Пешкән ризыклар исә вентиляция тавышы һәм диварларда ярыклар. ГЭС бистәсенең 10-нчы комплексында яшәүчеләр үз йортларында пекарня эшләүгә каршы. Шәһәрдәшләр вентиляцион системадан килгән ис һәм тавыш бик күп уңайсызлыклар китерә. Тәрәзәләр ачу мөмкин түгел, йоклап булмый ди. Урынга делегацияне чыкты. Икмәк пешерү цехы 14А йортының беренче катында бер ай элек ачылган. Пекарняга сатып алучылар еш йөри, шул йортта торучылар исә ютәл һәм баш авыртуга, һава җитмәүгә, начар исләргә зарлана. Кәбестә ише, суган ише, кыздырылган май, бөтенче кирәк квартираларга тотыналар сагат 3нче яртыда кушалар үзләренең дистемишакаларын ачалар, тавышы вентиляцияны җибәрәләр. 14А йортында яшәүчеләр бинаны реконструкцияләүләренә дә, диварларны өлешчә җимерүләренә дә зарлана. Шул сәбәпле 2нче каттан 4нче катка кадәр ярыклар барлыкка килде диләр. Пекарня хуҗасы төзелеш эшләре башкаруга бирдә яшәүчеләрдән рөхсәт алмаган. Бу хәзәен монда пекарняның вата җимерә, илә китте, иләнең стеналарында ярыклар акып чыкты. Шәһәрдәшләр Роспотребнадзор идарәсенә мөрәҗәгать иткән, урынга белгечләр килеп киткән. В отношении индивидуального предпринимателя Рогова возбудили административное расследование с проведением экспертизы вентиляционной системы. Тикшерү нәтиҗәләре буенча карар кабул ителәчәк. Без әлеге очракны күзәтеп барачакбыз. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов эш сәфәре белән Тукай районына килде. Максаты язгы кыр эшләре барышы белән танышу. Тукай районында шушы көннәрдә чәчү кампаниясе төгәлләнде. Хәзер басуларны чүпүләннәрдән чистарту, корткычларга каршы эшкәртү эшләре дәвам итә. Тулырак Ләйсән Ханова. Чәчүлек майданнары үткән елга чагыштырганда кимерәк түгелме? Ким түгел. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре министр белән Шилнәбаш авылы җирлегендә очрашты. Марат Әхмәтов биргә кырларны караганнан соң килде. Чәчү компаниясына уңай бәя бирде. Булачак уңыш турында фаразларга әле иртә диде ул. Җәйнек килешенә карап инде менә үзебездән торган эшләргә кирәк. Хәзер шүбенә каршы көрәшергә авыруы, өстәмә тукландыру яфрактан һәм башкача менә шушы эшләрне җиренә җиткереп үз вакытында эшләсәк, бу уңышка өмет бар. Менә бу Кама агрофермасы җирләре бирдә матур гына булып, будай уңышы үсеп килә. Кичәге яңгырлар файдага булды ди хезмәтчәннәр. Тукай районында 48 мең гектардан артык мәйданда уҗым культуралары чәчелгән. Кыраулардан аларга зур зыян килмәгән. Бу көннәрдә республика буенча үткән көчле давыл һәм яңгырда культураларга начар йогынты ясамады диде район башлыгы. Гәрчә кайбер районнарда зыян шактый. Безгә андый зыян килмәде, хәтта күрше районнарда мондай бер шул булды. Менә шигендер, шикәр шигендер басуларына күпмедер зыян килгән участоклар бар күрше районнарда, ләкин бездә андый участокларыбыз юк. Барсы да исән-имин дип әйтергә кирәк. Чәчү компаниясы уңышлы узды ди авыл хезмәтчәннәре. Җәй уңай килеп, эшләр вакытында башкарылса, мул уңыш алу мөмкинлеге зур дигән фикердә алар. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 30 майда КамАЗ мәдәният сарайында вакансияләр ярминкәсе узачак. Чарага бары тик пенсионерларны һәм лаеклы ялга чыгарга 5 ел калганнарны гына чакыралар. Ярминкәдә барлыгы 15 предприятиянең кадрлар хезмәте катнашачак. Эш эзләүчеләргә электр, газ белән эретеп ябыштыручы, токарь, маляр, слесарь, ремонтчы, йорт хезмәткәрләре, кладовщик, слесарь, фрезерчы һәм башка вакансияләр тәкъдим итәчәкләр. Билгеләп үтәргә кирәк, Чаллыда эшсезлек дәрәҗәсе рекордлы түбән булуын күрсәтте. Соңгы мәгълүматларга караганда автоколада эшсезләр саны 1128 кешене тәшкил итә.
Шүплекке түгел, файдаға шол оқушылар республика көлем экологик акцияда қатнашты, олар қоланылған батарейкалар жүйді. Бәйген экология министрлігі һәм Гринта региональ оператор уздырды. Өтелештіруге кеткен шығымнарны батареялар жетіштіруші ешма қоплай. Толырақ Гүзел Габдуллина сюжетінде. Шалыда акцияда 62 мектеп қатнашты, білім беру учрежденияларында батарейкалар жүйі үшін махсус контейнерлар орнаштырдылар. Эти батарейки собирались в школах нашего города, в городе Набережные Челны, собирались школьниками, преподавателями, собирались также и эко-волонтерами, которые подключались к акции по мере того, как она была актуализирована не только на территории учебных заведений, но и на территории уже наших коммерческих организаций. Мектепlerden батарейкаларны Идил буй экологик компания территориясына алып киттеләр. Аларның куркыныч калдыклар саклауга лицензиясы бар. Якын арада батарейкаларны Чиләбегә эшкәртергә затачаклар. Мегаполис Ресурс давно занимается переработкой токсичных отходов, и у них разработаны различные технологии по переработке. Они выделяют из тех батарей, которые мы к ним привезем, марганец, цинк, свинец, и доводят до того состояния, что даже отправляют как в качестве аптечного сырья. Вот. То есть довольно чистая переработка. Утилләштерүгә киткән чыгымнарны батарейкалар җитештерүче оешма каплаячак. Татарстан әлеге пилот проектта катнашучы буларак сайланды. Шалу укучылары гына берничә тонна батарейка җыйды. Төгәл массаны 30 майда җиңүчеләрне тантаналы бүләкләү чарасында әйтәчәкләр. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. 28 майда бүтін ил буенча шик сакчылары көне билгеләп үтелә. Шик буе гаскәрләрендә безнең шәһәрдән 4000-гә якын ир-ат хезмәт иткән. Шулда тантаналы чаралар Ватан-Ана мемориаль комплексы янында узды. Ил шигендә һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Губернатор Хабаровский крайның губернаторы именно сәгатьләр минут балар итте. Менә шул иң истәлек ничек дип әйтергә, менә ул иң кадерле мизгилләр булгандыр инде. Барсында бүгенге көн шик сакчылары көне белән котлыйбыз. Аларга барсына да исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез. Җиңү паркында 3нче тапкыр җәйге яшел фитнес сезоны старт алды. Программага дөрес туклану буенча интерактив зоналары, йога буенча мастер-класслар кертелгән. Әлеге федераль проект Россиянең бер юлы 50 шәһәрендә оештырыла. Алар арасында Түбән Кама, Казан, Әлмәт һәм Яр-Чаллы шәһәрләре бар. Ул паркларда һәм скверларда даими бушлай күнегүләр үткәрүне күздә тота. Җәй дәвамында Шишкин һәм энтузиастлар бульварында, Җиңү, Яр буе паркларында, Фикрәт Табиев һәм Габдулла Тукай исемдәге Яр буенда тренировкалар оештырылачак. Аларны үткәрү вакыты һәм урыны турында мәгълүматны шәһәрнең рәсми сайтында һәм проектның социаль шәһәрләрдәге рәсми төркемендә күреп булачак. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 29 май көнне сәхәр 1:02 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачуын 9 сәгать 58 минутта башлана. Коръән Кәримдә без Коръәнне иңдердек Кадер кичәсендә. Кадер кичә 1000 айдан да хәерлерәк. Бу кичтә фәрештәләр иңәр җиргә, Раббыларының әмере белән һәр эштә тынычлык булыр. Таң атканчы дәвам итәр бу кичә дип язылган. Бу кичтә артык җилле болытлы тынычсыз һава торышы булмас, төнге күктән йолдызлар атылмас. Кадер кичәсе Рамазан аенда гына була, төгәл көне юк. Кайбер белгечләр Кадер кичәсен айның соңгы 10 кичләренең бүленми торган, соңга туры килгән арасыннан эзләгез ди. Ураза тоткан кешеләр Рамазан аендагы ахыргы 10 кичнең һәрберсенә игътибарлы булалар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр занятости информирует. Экономьте время и получайте услуги в сфере труда и занятости в электронном виде на сайте услуги.tatarstan.ru. Телефон 52 51 12. Мастерская очков «Глазка». Профессиональный центр по ремонту очков. Пайка пластиковых оправ, титановых, металлических, а также замена флекс, шарниров, заушников и многое другое. Мастерская очков «Глазка». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.